Гөлфия Мөхәммәтгәрәева Түбән Табын урта мәктәбендә 40 елга якын балаларга белем һәм тәрбия биргән. Бай тәҗрибәгә ия мөгаллимә лаеклы ялга чыгуына 12 ел үтүгә карамастан, бүген дә туган телебез сагында. Тәрбия өлкәсендә армый-талмый эшли. Озак еллар район һәм республика матбугаты белән актив хезмәттәшлек итә. Тел, тәрбия, әдәп, әхлак мәсьәләләренә багышланган тапшырулар циклы белән җирле радио һәм тәртип радиосы аша чыгыш ясый. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында район җитәкчелеге ярдәме белән Гөлфия Мөхәммәтгәрәеваның «Дөнья сүзе бер бүләк» дип исемләнгән китабы нәшер ителде. Әлеге китапны тәкъдир итү кичәсе район мәгариф идарәсе һәм Мөслим лицее белән берлектә үткәрелде. Аның эшенә шул хәтле бирелгән һәм фидакарьләрчә хезмәт итүен күреп, аны үземә үрнәк итеп хәтта куйган идем. Аның интеллектына, аның белеменә, аның сөйләменә, аның укучыларга булган мөнәсәбәтенә, дәрестә үзенең тотышына шаккатып, мин аннан үрнәк алган идем инде. Бу китаплар безнең телне саклый һәм аны башка буыннарга да тапшыра. Бу чаралар бик мөһим, чөнки ул үзебезнең телебезне, туган телебезне, татар телен үстерә һәм дә инде аны оныттырмаска кирәк инде. Үзебезнең тарихны да белергә кирәк. Шуның өчен безгә китаплар ярдәм итә. 5 бүлектән торган искиткеч зур мәгълүмат тупланган әлеге китап һәркем өчен чын мәгънәсендә зур бүләк. Басма белән танышучылар бу китап һәр гаиләнең, һәр мөгаллимнең өстәл китабы булсын иде дигән теләктә. Түбән Табын мәктәбендә Гөлфия апа аларда шушы ук вакытта үзе тәрбия завучы булып эшләгәндә, алар халык педагогикасына таянып, менә иң беренче мәктәпләрдән берсе аларда шушы мәктәптән алары тәрбия эшләре менә шул юнәлеш буенча барды. Алар менә шушының буенча алдынгы булдылар. Бик матур уңышларга ирештеләр. Ә миндә Гөлфия апаның Аюм Насыйри аның исеме бүләк тә бар. «Дөнья сүзе бер бүләк» китабы бөтен Россия татар авыллары Сабан туе кунакларына да бүләк ителде. Шулай итеп, якташыбызның әлеге хезмәтеннән Россиядә яшәүче милләттәшләребез дә файдалана алачак. Тыйм булды, җитте, алҗадым дип уйлыйсың инде, куллар селтисең. Ләкин менә шушында шул вакытта берсе, эй дип бер матур сүз әйтеп куя икән синең эшчәнлегең турында. Яңадан канатлар чыгып китә дә, дәрт күтәрелеп китә дә, эшлисе килә башлый. Кичәдә укытучылар китапка кыскача күзәтү ясады. Авторга үзләрен кызыксындырган сорауларны бирде. Киң җәмәгатьчелек тарафыннан хезмәтенә зур бәя алган Гөлфия апа алга таба да иҗат итәргә, яңа проектларын тормышка ашырырга хыяллана. Бәлки әле тагын берәр китап чыгарырга мөмкинлек булыр. Спонсорлар табылсам, мин бит әле Татарстан яшьләренең актив авторы. Минем андагы язмаларым әхлак, хәзерге заман, яшьләр, картлар, өлкән заман кешеләре, халык педагогикасына кагылган язмаларым бик күп, үзе бер китап чыгарырлык. Римма Авзалова, Әлфинур Нугманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.